Musa Jalil ana beyremi. Eş balamna ışar kış itip, min ışırdım irkin dalaga. Әйтсәгез шизинхар үз итеп, сагыш белән кипкән анага. Кайда йөри минем улларым, ана күңеле тели беләргә? Кая илтә язмыш юлларын, җиңүгәме, әллә үлемгә? Көн ягыннан очып күгәрчен, кайтып керде ана йортына. Син күгәрчен беләм күргәнсең, салма мине сагыш утына. Сөйләдерсең, кая зур улым, дөньядамы бәгерем, күз нурым. Кайгы сиңа, ана, Кырымда улың үлде, сугыш кырында. Катып калды ана, дәшмәде. Ярсып чыкты кайнар яшьләре, кайгысыннан элкән улының көмеш төсле булды чәчләре. Эш улымны очар кыш итеп, мин очырдым шомлы далага. Әйтсәгез шизинхар үз итеп, хәсрәтеннән кийгән анага. Ике улым үлде сугышта, бер өмитем калды тормышта. Күрмәсәм дә бергә эшесен, мин күрермен, бәлки, кешесен. Никтер очмый күктә күгәрчен, җилдә тынган, йоклый күрәсен. Тик яңгыратып урман буйларын, ишетелә бөрге уйнавы. Шыңгырдатып таушы даганың, бер ат килә, ярсый йөрәге. Ат өстендә уллы ананың, иң кечесе, өзелеп сөйгәне. Күрмәсә дә ана улкайын, күңеле белән сизеп таныды. Балам диеп елап ул аның, күкрәгенә килеп сарылды. Кайттыңмы улым, алтыным, куанычым минем, актыгым. Я, тынычлан анам, борчылма, сиңа улың синең актыгың. Алып кайтты алмаз кылычында, ил саулыгын, җиңү шатлыгын.